Дуслар! Сәлам! Бу Сәйлән фестивале һәм без моңа бик шатбыз! Дуслар, безне карагыз! Сәлам, сәлам! Сәйлән ул бик матур һәм әйбәт телевизион проект. Шаян ТВ кара, Сәйлән кара. Сәйлән, мин сине яратам! Фестиваль ел саен меңләгән баланы үзенә җәлеп итә. Татарстанның барлык районнарыннан, Башкортстан, Россиянең берничә шәһәреннән гаризалар кабул ителде. Телевизион этапка бары тик 16 катнашучы сайлап алынды. Ярымфиналда жюрига иң-иңнәрне сайлап алу җиңел булмады. Бу бит чын татар малае. Кайбер җирдә эй дип җибәрергә кирәк. Дип җибәрде әле. Чын-чын әйтәмен, чын әйтәмен, аппагым. Гармуныңны тартып уйна үрләргә менгәндә дә. Кулларыңа да тальян гармун әйдә әле, бер тарт әле. О, синең башланды. Ватаным Татарстан. На-на-на ятим бит ул. Туктый алмыйм һаман, җырлыйм әле. Авыр җыр алып сәхнәгә чыгып җырлагансың икән, син молодец. Шул үзе чәчәк умырза шикелле басып тора бит ул, әйме? Шул хәтле матур, шул хәтле моңлы. Эй, да, да, тисе. Урманнарга керсәм. Миңа ошады синең халыкчан итеп башкаруың. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Бас әле, бас әле дип. Бас әле, бас әле. Бәлки тыпыр, тыпыр, бас тирә әле. ди да ди да та. Очып китергә тиеш кебек. Ачык балалар, әйме? Алар шул хәтле әзер булып киләләр. Алар шундый якты һәм безгә менә шушы аларның энергияләре шулай күчә. Һәм без дә алар өчен дулкынланып утырабыз. Алар белән бергә җырлап утырабыз. Бүген менә Илгиз биергә дә чыкмакчы иде. Шуңа мин аны тотып кына калдым, әйе. Шуңа күрә менә шундый бәйгеләр күбрәк булсын иде һәм бу телевизион проект булганга инде икеләтә тагын да әйбәт һәм матур чара дип әйтик. Финалга исә 8 катнашучы чыкты. Менә алар. Сәлам, сәлам. Мин Асылъяр Асылхуҗина, Әлмәт шәһәреннән. Исәнмесез. Мин Иван Пугачев. Бу исемне истә калдырыгыз. Сәлам, сәлам. Мин Илназ Харисов, Яр Чаллы шәһәреннән. Сәлам, мин Динә Хәбибуллина. Сәлам, сәлам. Мин Самир Камалов һәм мин Сәйлән финалисты. Сәлам, дуслар. Минем исемем Рөстәм Хөсәенов һәм мин финалист булырга бик шат. Сәлам, мин Саид Галиуллин һәм мин финалист. Сәлам, мин Әминә Муртазина. Мин сезне күрергә бик шатмын. Ә сез? Беренчедән, алар татар телен белән киләләр монда. Бүгенге көндә бик ну, менә шаккатырлык әйбер, без районнарда киләбез, балалар татарча белми. Ә монда балалар үзләре килә. Татарча белеп, әле нинди җырлар, нинди җырлар, Әлфия апаның җырлары, Илһам абый җырлары, бүгенге ретро, Резеда апа Ахиярова, Венера хатынның җырларын җырлап киләләр. Име, әлбәттә, ул безгә май булып ята йөрәккә, чөнки менә яшьләр бар икән, без эшләгән әйберләрне дә тыңлыйлар икән дип шунда әйтеп каласың. Һәм аларга әлбәттә булышасы килә. Матур костюмнар белән, милли костюмнар белән киләләр, име? Татарча үзләре беләләр, сөйләшәләр әле, җырлап гына түгел. Теге өйрәнеп кенә килмәгәннәр, сөйләшәләр. Һәм әлбәттә аларга булышабыз. Нәрсәсе менә болай, нәрсәсе икенчеләй. Һәрбер ниндидер нюансларын карыйбыз. Әлбәттә безне укытучылар да ишетә бит инде. Алар үзләре белеп, ләкин кайсы вакытта укытучыга да теге чит яктан ниндидер әйберләр ишетергә кирәк. Финалистлар өчен 4 сынау көне үткәрелде. Ретро, татар халык җыры, альтернатив һәм балачак җыры көннәре. Ретро көнен легендар шәхесебез Илһам абый Шакировка багышладык һәм әлбәттә инде аның иҗатына. Катнашучыларыбыз аның иҗатын аеруча яратып башкарды. Аның кабатланмас тавышы милли көйләребезнең барлык моңын, хис тирәнлеген ача алган. Бүгенге көндә мәшһүр йолдызларыбыз да аның иҗатына сокланып һәм инде аның иҗатыннан канатланып, илһамланып яшиләр. Икенчедән, балалар шундый теге Илһам абый тарафыннан гына башкарыла торган шундый сирәк җырлана һәм сирәк тыңлана торган җырларны сайлаганнар. Шундый теге катлаулы репертуар, теге шаккатырсың. Молодцы, теге, чөнки бит инде бу ничек әйтсен, барыбер финал, бар да бер төсле, бар да бер, әйтик, бер нидә, бер дәрәҗәдә. Мин сөенеп утырдым. Менә теге ничек дип әйтим икән, без бит инде күбрәк сөйлибез инде, татар теле, татар теле, татар теле бетә, татар, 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 татар. Аны сөйләп түгел, эшләп дәлилләргә кирәк. Менә сезнең бу инде турыдан-туры эшегез иде. Бу моннан да зур эш була алмый. Татар халык җырлары көне. Халык көйләрен саклау, аларны җырлау, халыкны саклау, аның милли хис-тойгысын уяту дип атала, дигән иде Илһам абый Шакиров. Татар халык җырлары көнендә башкарылган җырлар милли хисне һичшиксез уятты. Искитмәле булды. Мин монда беренче тапкыр гына катнашмыйм бит инде, әйме? Төрле балаларны күргән бар, төрле яшьтәгеләрен. Һәм менә мин бүген рәхәтләнеп тыңладым. Бик югары балларны куйдым. Һәм алар аңарга лаек. Альтернатив җырлар көнендә катнашучыларыбыз халык яраткан җырларга яңа сулыш өстәп, шул җырларны башкарырга тиеш иде. Һәм бу бик кызыклы көн булып чыкты. Бу кемнең җыры? Синең җырың? Ә син болай биедеңме? Юк. Эй, гармун, гармун, яшьлек юлдашым, син йөрәгемдә сөю уяттың. Моңланса минем кайгылы башым, җырларың белән мине юаттың. Моңланса минем кайгылы башым, җырларың белән мине юаттың. Балаларның шушы җырларны алып җырлаулары, без аларны күрдек менә, аларга бик ошый бу формат, бу жанр. Хәрәкәтләнәләр, рәхәтләнеп аларның сәхнәдә менә шушы җырларны җырлаулары күренеп тора, ошаганнар җырлаулар, шушы җырны җырлаулары ошатып җырлыйлар, шул кадәр дә. Балачак җыры көнне катнашучылар Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә куелган Балачак җыры бәйгесендә җиңү яулаган җырларны башкарды. Балалар тавышы белән балачак җырлары аеруча матур яңгырый бит, килешәсездер. Барлык телләр арасында иң якыны үз телем, үз телемнең бишек җыры биргән мине үстереп. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Чыннан да һәрбер әсәр бик күңелле, баланың гомумән тормышына, аның көнкүрешенә, аның якыннары белән бәйле бик матур әсәрләр. Алар чыннан да балалар әсәрләре. Мәсәлән, мин инде аны үтеп тә, әйтеп тә киттем, минем бала чагымда шундый матур җырлар булса, мин бәлки күбрәк матур җырлар башкарыр идем. Шуңа күрә балалар бик бәхетле һәм алар бик матур әсәрләр җырлыйлар һәм аларның шушы әсәрләре үзләренең репертуарларында. Сәйлән фестивале шулай ук дуслык фестивале дә бит әле. Монда катнашучылар бер-берсенә көндәш түгел. Алар максатлары булган чын һәм бердәм команда. Ә куелган сәйләннәр исә аларга бары тик алга таба үсәргә, тагын да тырышырга бер этәргеч кенә иде. Сәлам, мин Асылъяр, миңа 13 яшь. Республикабызның бик матур Әлмәт шәһәреннән. 4 яшьтә мине Мирас вокаль ансамбленә бирделәр. Минем җырлы тормышым шуннан башланды. Хәзер мин Әлмәт шәһәреннән инженерлык лицееның һәм музыка мәктәбе фортепиано бүлегенең 7 сыйныфында укыйм. Шул ук вакытта җыр һәм бию белән шөгыльләнәм. Уку, фортепиано, җыр, бию бер-берсе белән үрелеп бара. Репертуарымда күбрәк моңлы классик җырлар, татарча, русча, инглизчә, французча җырлыйм. Күп кенә республика һәм Рәсәй, хәтта халыкара конкурсларда катнашам. Сәлам фестивале минем өчен яңа тәҗрибә. Фестивальдән югары үсеш, жюриларның бәясен һәм, әлбәттә, җиңү көтәм. Сәлам конкурсы турында мин әнием белән Шаян ТВ каналыннан белдем. Без шундук катнашырга булдык. Ярымфиналга үткәч, мин бик шатландым. Кыр казлары оча җырлап, кайтаваздай тулы хыяры. Юл алып еракларга, бу балалар офыкларга. Кыйгыйлар, кыйгыйлар. Ә инде финалга узу әйтеп бетергесез. Миндә сөенеч тә, горурлык та, курку да, барысы да бар. Финалга әзерләнү бик җаваплы. Дөрес җырны сайларга һәм аны бик матур итеп башкарырга. Мин дүрт җыр башкарам. Беренче Идел ярлар, ул ватаным турында. Икенче татар халык җыры Гөлләр үсә. Изге ана әниләре турында һәм Уракчы кыз. Автор монда Уракчы кызга дан җырлый. Миңа бары җырлар ошый, ләкин иң якыннан Гөлләр үсә татар халык җыры. Алар үсә, гөлләр үсә, Идел буе тугайда. Сагынмас кешеләр булмас, сагынсаң да түзәйдә. Эх, җаным дускаем, мин сандугач син каен, сайрар идем җаннарымда сине сагынган саен. Эх, җаным дускаем, мин сандугач син каен, сайрар идем җаннарымда сине сагынган саен. Жюрилар миңа бик матур теләкләр һәм киңәшләр бирделәр. Күбрәк классик җырлар башкарырга киңәш иттеләр. Бик матурсың. Тавышың, чыннан да классик юнәлеш. Шулай дәвам ит. Чөнки кайсы бер бала теге эзләнә башлый, тегесен ярата, бу җырчыга гашык була, бу юнәлешкә китеп карый. Шуңа күрә башланышы дөрес, менә классик юнәлеш, шулай дәвам ит. Миңа мастер-класслар бик ошады. Алар миңа күп нәрсә бирде. Беренче мастер-классны безнең Резидә апа Салахова алып барды. Без аның белән кыландык, мимика белән эшләдек. Димәк, күз алдыгызга китерегез. Без кул белән камыр басабыз, ә камыр ул безнең йөзебез. Димәк, камырны без басканда нишли камыр? Сытылаймы? Димәк, киттек, камыр басабыз йөзебез белән. Кул белән имитация ясыйбыз, йөз белән камыр басабыз. Киттек, йөзебез ул камыр. Активрак, динә, әйдә, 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 оялмыйбыз. Бик әйбәт. Булды, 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 катып китә камыр булды. Асылъяр? Тагын, тагын. Бик әйбәт. Бу миңа хас түгел, ләкин миңа бик нык ошады. Вокал буенча мастер-классны Айсылу апа алып барды. Ул безгә киңәшләр бирде, мин аны тыңлармын. Сагынып кайтым Иделең таңнарын. Асылъяр, молодец. Бик авыр җыр сайлагансың. Аваз туры булырга тиеш, яме? Син моны үзең генә контрольдә тота аласың. Нәрсә турында әйткәнемне аңлыйсыңмы? Ла на на ла на ла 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 ла. Яме? Сулышта җырласаң, диафрагманы тотып, бу дерелтәү булмаячак, яме? Моны контрольдә тот беренчедән. Икенчедән, менә өске ноталарга барганда, син аны алга таба җырла, яме? Менә, менә стенага җырлаган кебек, менә тешләр аша алга җырла, яме? Таң шикелле якты туган ирем, бәхет биргән җирем Татарстан. Кая гына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым Иделем, таңнарым. Финалистларга үземә дә зур уңышлар телим. Һәм, әлбәттә, катнашучылар туктамасыннар, җырлавын алга таба да дәвам итсеннәр. Бүгенге балалар, минемчә, калган сезоннарны караганнар һәм мондагы остазларның, монда булган жюриларның сүзләрен тыңлаганнар. Чөнки алар тагын да кыюрак, тагын да ачыграк, тагын да музыкальрак. Һәм менә мин бик шатмын әлеге балалар өчен. Әле без бүген дә жюри әгъзалары белән сөйләшеп тордык. Без конкурсларда катнашканда без җырлый идек, безгә рәхмәт әйтәләр иде һәм сәхнә артына озаталар иде. Безнең белән беркем дә кара әле, менә шушы урыныңны эшлә, ә менә бу урының яхшы, тагын да үстер дип безнең белән сөйләшүчеләр булмады. Безнең белән үзебезнең остазларыбыз эшләде инде. Ә менә тәҗрибәсе булган музыкантлар белән былай якын мөнәсәбәттә без булмадык. Шуңа күрә мин аларга ак көнләшү белән көнләшәм. Шундый проект, шундый зур телевизионный проект, шундый мөмкинлекләр, бу алар өчен зур трамплин һәм шул сикергән, шул трамплиннан очкан вакытта аларга канатлар биреп торучы әтиләре, әниләре, остазлары гына булып торсын. Барыгызга да сәлам! Мин Иван Пугачев. Миңа 13 яшь. Үзем Казаннан. Мин 69-нчы мәктәптә укыйм. Яраткан шөгыльләрем җыр һәм театр. Күбесенчә татар халык җырларын башкарам. Рус телендә дә җырлыйм. 8 яшьтән театр студияләренә йөри башладым. Хәзерге вакытта Константин Хабенский студиясе үзәгенә һәм Апуш балалар театр студиясенә йөрим. Вакытым тыгыз булса да, икесенә дә йөрергә тырышам. Киләчәктә артист буласым килә. Сәйлән телевизион фестивалендә дә көчемне сынап карарга булдым. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә, уйна, көйсезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә, уйна, көйсезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Мин финалга чыгуым белән бик шатландым. Без Эльвира Илгизаровна белән яңа җырлар әзерлибез. Мәсәлән, Иске Кырбаш авылы көе. Миләүшә җыр турында. Бер егеткә күз сирпесәң, 70 егет көнләшә, Миләүшә. Куен белән бас янәшә, сиңа бик тә килешә, Миләүшә. Бер егеткә күз сирпесәң, 70 егет көнләшә. Миләүшә җыры ул кызның матурлыгы турында. Жюри миңа тавышны сакларга әйттеләр, чөнки ул үзгәрергә мөмкин. Иван, менә беренчедән шул хәтле дәртле, шул хәтле эмоциональ, молодец. Менә синең эчтә булган бөтен эмоцияләрең безгә күчте. Һәм инде баян в кустах дип әйтик. Баян в кустах бик көтелмәгән җирдә шундый бер ниндидер үзенчәлекле көтелмәгән прием булды. Шулай ук сиңа сакларга инде менә үзеңнең 13 яшеңдә, яме саклап калырга менә шушы өстәге ноталарыңны, шул ломка дигән әйбер башлана бит инде, әйме, шуңа күрә син сакланыбрак кына, матур гына шулай вокал вокаль дәресләреңне алып бар, сак кына итеп, һәм инде әлбәттә үзеңә килешле репертуар сайла. Әйме? Менә шул вакытта инде әлбәттә киләчәгең зур булачак. Мин сине котлыйм, бик матур, рәхмәт. Мастер-класста мин бик күп яңалыклар белдем. Резеда апа Сәләхова үзен балаларча тотты. Һәм шуның белән бу мастер-класс миңа ошады. Хәзер кулыбызда алма. Алма. Алма тешлибез. Аваз белән. Ам дигән аваз чыгарабыз. Киттек. Уң яктан, сул яктан тешлибез. Мине тәмлерәк кабып кара әле. Молодец. Булды, молодцы. Кул чабып алыйк үзебезгә. Финалистларга бер нәрсәгә дә борчылмаска, үзләрен иркен тотарга, бары тик уңай хисләр белән китергә телим. Иң уртага утыртканнар иң озын бер колганын. Колганын да бик тиз генә менеп булмый торганын. Челтерди чиккән сөлгеләр, бүләкләр күбебезгә. Сөйләшик тә, узышыйк та, үз туган телебездә. Шаян ТВ кара, Сәйлән кара. Мин монда беренче тапкыр, чыннан да миңа бик ошады. Балалар да ошады, оештыручылар да ошады. Гомумән, менә мин бик шатландым, шушындый безнең балалар белән эшләүче коллектив бар икән. Чөнки бер нәрсә дә болай гына бирелми. Балалар белән бигрәк тә, аларга менә сүз табып, алар белән килешеп, алар белән сөйләшеп, алар белән эшләү өчен бик зур чыдамлык һәм түземлек бөтен нәрсә дә кирәк. Шуңа күрә мин бик рәхмәт әйтәм менә шушы эшкә, шушы эшне башлаган кешегә. Чөнки чыннан да балалар белән эшләмәсәң, алар шул килеш калалар. Ә менә монда мин күрдем шундый зур, шундый әзерләнгән балалар, чын артистлар шикелле чыгалар, җырлыйлар рәхәтләнеп, халык җырларын җырлыйлар. Мин Илназ Харисов, Татарстан Республикасының Ак каласы Яр Чаллы шәһәреннән. 29 номерлы татар гимназиясендә белем алам. Шул ук вакытта Салих Сайдашев исемендәге 6 музыка мәктәбенең вокал һәм баян бүлекләрендә дә яратып музыка серләренә өйрәнәм. 3 яшемдә Габдулла Тукай әсәрен ятлап, тәүге тапкыр сәхнәгә чыктым. Шуннан бирле сәхнә кешесе инде мин. Иң зур уңышларымның берсе дип Татар малае конкурсында җиңү яулавымны саныйм. Һәм татар гаиләсендә тәрбияләнеп, дусларым, туганнарым белән татар телендә иркен аралаша алуым белән горурланам. Киләчәктә җырчы-баянчы булып, Казанның зур сәхнәләрендә чыгыш ясармын дигән хыял белән яшим. Безнең байлык каралтын иген үскән киң кырлар. Без биеми кем биесен, без җырламый кем җырлар. Без биеми кем биесен, без җырламый кем җырлар. Биебез, биебез, иң яраткан көебез, якты көн әверелеп үскән Татарстан гөлебез. Ярым финалда җырлаганда мин бик дулкынландым. Ләкин жюри тарафыннан мактау сүзләре ишеткәч, дулкынлануымның эзе дә калмады. Бик матур булды, үзең дә күңел ачтың, үзеңә дә рәхәт булгандыр. Безгә дә рәхәт булды. Безгә дә рәхәт булды. Тавышың яңгырап тора, чишмә кебек челтери тавышың, биеп тә алдың. Әле миңа ошады син сүзләрен әйткәндә, эх тә дип җибәрдең, менә теге үзебезчә, татарча, биебез, шундый матур көебез. Ә инде финалга үткән балалар исемлегендә үз исемемне күргәч, шатлыгымның иге-чиге булмады. Мин укытучым Диляра Азгамовна белән финалга ныклап әзерләнәм. Без Илһам Шакиров репертуарыннан Татар кызы җырын сайлап алдык. Мин ул җырны Илһам абый башкаруында тыңладым. Киләчәктә аның кебек җырчы буласы килә. Татар халык җырлары көнендә мин Чияле җырын башкарам. Ул бик күңелле җыр. Жюрига бик ошады. Эх, чия, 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 чияләгәндә, чия матур алсу була яңгыр сибәләгәндә. Эх, чия, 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 чиялек тау итәге, чиялек тау итәгендә бер ял итеп китәлек. Резеда апа Сәлахова безгә бик күп күнегүләр күрсәтте. Миңа күбрәк тә маска һәм көзге күнегүләре ошады. Без мастер-класста шундый күңел ачтык. Нәкъ менә шуннан без дуслашып та киттек. Вокал мастер-классында Айсылу апа миңа киңәшләр бирде. Күбрәк образга кереп, җырларга кушты. Мин аның киңәшләрен истә тотачакмын. Татар кызы бигрәк тыйнак, сәбәпсез дә кызара ла, сәбәпсез дә кызара. Молодец. Образга килгәндә, әйбәт. Син менә кызларга карабрак, елмаебрак, теге күз кысыбрак, шулай итебрәк җырларга тиешсең, шулай бит? Чөнки бу теге без бит гимн җырламыйбыз хәзер, әйме? Шуңа күрә шаярыбрак, менә егет кызга караган кебегрәк син бу җырга карарга тиеш инде, яме? Ике бите пешкән алма кояш кебек кызара ла, кояш кебек кызара. Ике бите пешкән алма кояш кебек кызара ла, кояш кебек кызара. Ну все, подкупил. Но прием ясадылар әле. Шуны гына әйтәсем килә тагын өстәп, сәхнәдән җырлавыңнан башка барсы да югары дәрәҗәдә. Син әле кеше буларак та бик әйбәт кеше. Күзләреңнән күрәм, шундый әйбәт кеше син. Менә шуны да югалтма. Финалистларга теләкләрем шул. Дуслар, бер нәрсәдән дә курыкмагыз, югары дәрәҗәгә ирешегез. Шундый шатланып утырдым мин бүген, чыннан да. Әле менә балалар шундый менә профессиональ рәвештә татар җырларын, классик җырларын башкаруда. Менә болай булгач, чыннан да без безнең милли музыкабызны, җырларыбызны саклап кала алачакбыз. Һәм бу җырлар әле дә менә яшь буынга кызык. Менә шушы мине бик шатландырды. Сәйлән үскән. Мин Әминә Мортазина. Миңа 10 яшь. Мин республикабызның иң матур шәһәре Казаннан. Балалар бакчасыннан бирле җырга гашыйк. Хәзерге вакытта 16-нчы татар-инглиз гимназиясендә һәм Петр Ильич Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбендә укыйм. Мин Казан шәһәр филармониясенең солисты. Репертуарымда татар халык җырлары, ретро, классик әсәрләр һәм мөнәҗәтләр бар. Рус, инглиз, казах, немец, француз телләрендә дә җырлыйм. 2019 елда Сәйлән фестиваленең ярым финалисты булдым. Быелгы максатым финалга узу. Сәйлән фестивалендә үземә һәм барлык катнашучыларга уңышлар телим. Зәңгәр инеш балаларны чакыра суга, яр буйлары күмелә әле өлгерә, анда ниләр, милисыннар эшләп алырга өлгерә. Кызудан күзләре яна, аллы-гөлле чәчәкләрдән мул шикәр тама. Үзе рәхәт, үзе татлы, шундый балачак. Күңелләргә кереп, безнең мәңге калачак. Финалга үтүемә мин бик шат, чөнки мин бик тырыштым. Финалга узуымны миңа әни әйтте. Мин шатлыгымнан сикердем. Мин финалга бик тырышып әзерләнәм. Костюмнар әзерлим, яңа җырлар табам һәм биюне куям. Беренче җыр Уф йөрәгем, ул татар халык җыры. Ул шаянлык турында. Жюри аны ишеткәч, аларга бик ошады. Һәм мин аңа бик сөендем. Кич салкында һава яры, чыңлый чаңга тавышы, дошман явы ауган төсле ава пешәне пакосы. Эх, ямьле була җәйнең айлары ла, матур була балалары, кырлары. Икенче җырым Илһам Шакиров репертуарыннан Җәй айлары. Ул җыр Илһам Шакировныкы булгач, мин бик дулкынланам. Чөнки ул бит зур шәхес. Һәм аның җырларын башкару зур бәхет. Йөрәгем сүнерегә синең утларда яна. Уф, йөрәгем сүнерегә синең утларда яна. Менә балалар. Өченче җырым Берлегән. Ул бик үзенчәлекле. Ә инде без сәхнәбездә Әминә Мортазинаны каршы алырга әзер. Исәнмесез. Булды. Әйдә минем кулымны тот әле. Мәгез әле суны бирегез бу балага. Ие. Нәрсәгә каушыйсың? Бик дулкынлана ахры. Бу дулкынланумы синең? Мин шундый дулкынлана идем һәр чыгыш алдыннан. Хәзер дә дулкынланам. Хәзер дә дулкынланам. Мин менә беләсеңме? Мин 40 ел сәхнәдә, ниме? Барыбер дулкынланам. Анда ни сүзләр ничек башлана әле анда? Бакчаларда чәчәк ата, син утырткан берлегән. Фантазия. Фантазия. Әйдә фантазияңне нитеп җибәр әле. Берлегән, берлегән, син бит минем бер генәм. Кем анда синең бер генәң? Бас әле, ну-ка бас әле. Давай, давай, так, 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 так. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бер генә. Бүген төнлә төшләремдә сине күрдем бер генә. Син тагын җаным, җаным, гүя кара берлегән. Син тагын җаным, җаным, гүя кара берлегән. Дүртенче җыр дуслар күп булсын. Минем үземнең дусларым бик күп. Шуңа күрә мин аны рәхәтләнеп башкарам. Дуслар күп булсын, зәңгәр күк булсын. Матур, матур бала, бала, бала чагылса. Ә менә мин әйтер идем, ул мюзиклдан. Мюзикл дип әйтәсең Әйе, инде. Чикаго мюзиклыннан төшкән артистка сыман биеп тә күрсәтте, җырлап та күрсәтте, афәрин. Һәм чыннан да минемчә сиңа шул юлдан барыр. Юлдан барсаң, син минемчә югалып калмассың. Техникаңны тагын да остарак күнегеп, биюеңне тагын да яхшыртып, зур артистка булырга язсын дигән теләктә сиңа. Ун Сәйлән! Рәхмәт! Сәйлән, мин сине яратам! Халкыбызга шундый искитмәле, файдалы, кирәк. Безнең балалар, ул безнең киләчәк, милләтебезне яктыртачак, шушындый аның нәтиҗәсен, аның уңышларын Алла боерса, күргә насыйп булсын ие. Амин дип әйтәсе килә. Сәлам, таныш булыйк. Минем исемем Самир. Миңа 12 яшь. Мин Чистайдан. 3 яшемнән җырлый башладым. Бер генә көнем дә җырсыз үтми. Татар халык җырларын башкарырга яратам. Минем киләчәктә җырчы буласым килә. Мин каратэ белән шөгыльләнәм һәм музыка мәктәбенә йөрим. Шаян ТВ каналын карарга яратам. Сәйлән фестивален күргәч, үз-үземне сынарга булдым. Ярымфинал җиңел булмады, ләкин мин тырыштым. Йолдызлар сүнде, төн узган инде, бер йолдыз калды, ул чулпан иде, ул чулпан иде. Финалга узуымны белгәч, мин бик шатландым. Бу минем өчен бик зур җиңү. Ә финалга да мин бик каты әзерләндем. Вокал дәресенә көн аралаш йөрдем. Кая гына булсам да, нишләсәм дә, татар халык җырларын тыңладым. Мин үзем татар халык ретро җырларын яратам. Мин Эх алмагачлары җыры бик яратам. Ул бик күңелле. Бөтенесен матур итеп тәкъдим иттең. Үзеңнең яшеңә, шушы тавышыңа туры килерлек итеп ничек башкарырга кирәк? Бүгенге көндә бу җырны син матур итеп башкарып чыктың. Барсы да килешле, барсы да матур. Әйтәсе килә, Аллаһ Тәгалә сиңа бик мәрхәмәтле булып, бик матур тавыш биргән. Чыннан да теге беренче нотадан җырлый башлаудан ук ул ишетелә, ул аңлашыла. Син җырчы булырга тиешле кеше. Мастер-класслар миңа бик ошады. Резеда апа Саляхова безне шундый көлдерде. Әйдә әле, көл әле, ничек көләсең син? Шулай көләсеңме? Әйдә, тагын, башыннан. Алма берле, алма берле, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмый, синең күргәннән бирле. Молодец. Шәп булды. Вокал буенча Айсылу апа бик күп киңәшләр бирде. Мин аларга бик рәхмәтле. Эзләдем бәгърем сине, юллар буе тилмереп. Моны җитди итеп түгел, яратып, бәхетле булып җырларга кирәк, ә бит. Эзләдем бәгърем сине, ниһаять таптым, ә бит, шундый кәеф белән башкарырга кирәк. Эзләдем бәгърем сине, юллар буе тилмереп. Туймас ахры мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Финалистларга борчылмаска һәм уңышлар телим. Дуслар, безне карагыз! Сәйлән! Гомумән, әйтеп үтәсем килә, Сәйлән фестивале балалар өчен шулкадәр кирәкле һәм безнең өчен әһәмиятле. Менә мин дә үзем вокал укытучысы буларак, шәкертләремә әйтәм, менә тырышып җырласагыз, без дә сезнең белән кайчандыр Сәйләнгә барачакбыз дип. Һәм алар ашкыналар, барысы да беләләр. Сәйлән проекты елдан ел ул популярлаша бара, аны беләләр, балалар аны яратып карыйлар, чыннан да татарча да өйрәнәләр. Сәлам! Минем исемем Рөстәм Хөсәенов. Миңа 12 яшь. Мин Казан шәһәрендә яшим. 180 гимназиядә һәм 21 музыка мәктәбендә белем алам. Җырга, моңга, сәнгатькә гашыйк гаиләдә тугангадыр, кечкенәдән җырларга яраттым. Әниемнең моңлы итеп җырлавын, әтием һәм бер туган Айнур абыемның тальянда уйнавын күреп һәм ишетеп үстем. Татар, рус, француз, итальян телләрендә җырлар башкарам. Шулай ук футбол түгәрәгенә йөрим, чөнки мин футбол уйнарга яратам. Буш вакытта абыем һәм дусларым белән шахмат уйныйм. Шулай ук YouTube'ка төрле темага видеороликлар яздырырга яратам. Мин бик актив, шат күңелле һәм аралашучан. Яңалыкларга ачык, малайлар һәм кызлар белән тиз дуслашам. Җиңелергә яратмыйм. Шуңа күрә Сәйлән фестиваленә мин бары җиңү өчен килдем. Ярымфиналда мин Казак кызы сөйгәнем дигән җырны башкардым. Гашыйк казак кызына, ак йөрәгем тузына, кара кашым гүзәлем, өзгәләнә үзәгем. Исемә төшкән саен, Ярымфиналда жюрига минем башкаруда Казак кызы сөйгәнем дигән җыр бик ошады. Алар минем талантымны үстерергә киңәш иттеләр. Минем әйтәсем килә, молодец, минем әйтәсем килә, уңышлар сиңа. Чөнки син чыктың да, әйме, без инде балалар булганга, көтеп торабыз, хәзер нинди булса теге, бала тавышы чыгар дип. Ә монда полный ирләрчә, менә шулай нык итеп, әйме, күкрәктән чыкты тавышың. Молодец, диапазоныңны үстер. Репертуар бик шулай ук үзенчәлекле. Конкурсантлар бик көчле. Шуңа да карамастан, финалга узганымны белгәч, мин бик куандым. Минем тагын бер бик зур хыялым тормышка ашты. Финалга әзерләнгәндә мин бик күп репетицияләргә йөрдем һәм әнием белән өйдә кабатладым. Финалга без Казан кичләре җырын сайладык. Ул Казанның матурлыгы, гүзәллеге турында. Казан, Казан, Кол Шәрифтән яңгырый азан, туганлашып яши синең халкың Казан, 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 моңлый сине халкым Казан, уем җырым синең хакта Казан. Шулай ук Ашхабад җыры, ул дусларны сагыну турында. Эй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Эх, дусларым, дусларым, ла, Дусларым, дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Молодец, молодец. Мин бу җырларны бик яратам. Резеда апа Саляхованың мастер-классы бик кызык үтте. Без анда уйнадык, көлдек. Әле мин анда биеп тә алдым. Мин Асыл Яр. Мин Ваня. Мин Сәид. Мин Самир. Мин Динә. Мин Илназ. Мин Әминә. Һәм мин Рөстәм. Вокал мастер-классында Айсылу апа безне җырлатып карады. Һәм тагын берне. Мия. Һәм җырлар буенча киңәшләр бирде. Ул миңа күбрәк сузып җырларга кушты. Безгә бу киңәшләр ярдәм итәчәк. Исән сау булсыннар балалар ди. Хәерле юл телә ил безгә. Егет просто молодец. Менә планканы күтәреп куйды. Калганнары нишләр? Менә мин дә шуны уйлап куйдым. Хәзер эшләп бетерде. Рөстәмнәр бер кайда да начар булырга тиеш түгел. Мин моны раслыйм. Минем дә малайның исеме Рөстәм. Рөстәм дигән исем ул бик зур исем. Шуңа күрә уңышлар телим, улым сиңа. Мин улым дим инде, чөнки улым Рөстәм булгач, кем генә булса да Рөстәм булса, улым дип шаяртып эндәшәм. Сәйлән ул бик матур һәм әйбәт телевизион проект. Шундый проектлар күбрәк булсын иде. Барлык финалистларга уңышлар һәм иң лаеклы катнашучыга җиңү телим. Монда инде ихласлык, балаларның тавышы, тембры үзенчәлекле һәм югары дәрәҗәдә җырлыйлар бит әле алар. Менә шул кадәрлеге күңелгә ләззәт, рәхәтлек ала. Менә мин чын күңелемнән шунысы белән дә аерым рәхмәтлемен. Сәлам, мин Динә Хабибуллина. Миңа 11 яшь. Казан шәһәренең 149 татар лицееның 5 сыйныфында белем алам. Мәктәптә фәннәр үзләштерү белән бер рәттән иҗат итәргә дә вакыт табам. 6 яшьтән 22 музыка мәктәбендә укый башладым. Инглиз түгәрәгенә йөрим, сәнгатьле итеп шигырьләр сөйлим, рәсемнәр ясарга яратам. Репертуарымда күбрәк моңлы татар халык җырлары яңгырый. Киләчәктә дә мәктәп тормышы белән иҗатны бергә алып барырга, хыялларымны тормышка ашырырга, халкыбызның хәзинәләрен халыкка җиткерергә телим. Финалга укытучым Гөлназ Талиповна белән берничә ай алдан әзерләнә башладык. Финалга узуны белгәч, мин бик сөендем. Беренче җырым «Урманнарга керсәң». Жюриларга ул бик ошады. Урманнарга керсәм, хайран калам, яшименнең бөгелгәненнән. Яшименнең бөгелгәненнән. Үз-үземә дуслар хайран калам, сезнең өчен өзелгән. Ләкин киңәшләр дә бирделәр. Мин аларны истә тотармын. Бик матур тавышың. Рәхмәт. Шундый әз генә безне транска да алып китте шикелле дип тоелды миңа. Әкрен генә шундый музыка башланды. Аннары аның тавышы барысы да бик яхшы минемчә. Ниндидер каушу әлбәттә бар да инде, аның турында әйтәсе дә юк инде бүгенге көндә. Күбрәк тавышыңны чыгар. Бик матур синең тавышың. Рәхмәт. Халыкара шундый халыкчан тавыш. Димә, гүзәлләп тор һаман шунда, шундый матур бизәкләр белән, яме? Җырларның берсе Дәвәнигә багышланган. Мин ул җырны башкарганда үземнең Дәвәни турында уйлыйм. Кайтырга дип көтеп алам җәй аен, анда минем әбием, анда минем бабаем, бөтен дөнья ямь-яшел, йөгерәләр, шөбиләр, иң файдалы саф һава бары авылда диләр. мастер-классларда без финалистлар белән дуслаштык. Хәзер алар минем көндәшләрем түгел, ә дусларым. Сәйлән! Шундый талантлы балалар сайлап алгансыз. Менә мине тапшыруны, бу фестивальне оештырган Шаян ТВга да зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Белмим, менә милләт өчен җыр сәнгать, татар җыр сәнгате өчен шундый зур эш башкарганыгыз өчен, шушы балаларны күреп ала белгәнегез өчен. Менә алда да уңышлар гына булсын һәм фестиваль гомерле булсын һәм киләчәге дә өметле булсын. Сәлам, мин Сәид Галиуллин. Миңа 10 яшь. Мин Казан шәһәрендә яшим. Җырларга яратам. Бик күп конкурсларда лауреат исеменә лаек булдым. Җырдан кала, мин дзюдо белән шөгыльләнәм. Җиңүләрем дә бар. Киләчәктә исә минем табиб буласым килә. Сәйлән фестивалендә катнашуыма мин бик шат. Узган ел абыем Әмир әлеге фестивальдә җиңүче булды. Минем дә үземне сынап карыйсым һәм җиңәсем килә. Кайтыйк әле авылыбызга, монда шомырт исләре. Һич кенә дә истән чыкмый җәйге авыл кичләре. Җәйге авыл кичләре, шул печән исләре, йөрәкләрне Я, тембры дәртләндереп нинди, уятадыр хисләрне. Чыгып биисе килә, малай. Әҗе. Финалга узгач, мин бик шатландым. Мин көндә репетиция ясыйм. Мин Әдрән диңгез җырын башкарам. Ул Илһам Шакировныкы. Миңа бу җыр бик ошый. Әдрән диңгез, гүзәл диңгез, ой, гүзәл диңгез. Күп яуларны күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау батыры Искәндәргә, Искәндәргә. Җан дәвасы биргән диңгез, биргән ул диңгез. Бу җыр җиңел җыр түгел ул. Әйбәт, моны 10 яшьтә башкарыр өчен һәм аны шулай тамашачыларга җиткерә белүе. Мин, минем күз яшьләрен чыгардың, Сәид. Мин калган бер сүз дә әйтә алмыйм. Сиңа 10 сәйлән. Резеда апа безгә дикция, образлар өстендә эшләргә өйрәтте. Аның дәресе миңа бик ошады. Мастер-класстан мин күп яңалык алдым. Ә син Сәйләндә нинди җыр белән катнаштың? Җәйге авыл кичләре. Әйдә җырлап күрсәт әле шуннан бер куплетын. Җәйге авыл кичләре, шул печән исләре, йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне. Бик шәп. Булды, рәхмәт. Менә хәзер шушы җырны, хәзер мин сезгә төрле халәтләр тәкъдим итәм. Елап, көлеп, борчылып, яисә сезнең эчегез авыртып, башыгыз авыртып, аңлашылдымы? Сез менә шушы халәткә кереп, шигырь сөйләргә, яисә уңайлырак булса инде җыр җырларга тиешсез. Шундый шәхесләр белән аралашу минем өчен зур бәхет. Бия әле, бия әле, көйгә оста басасың, бигрәк оста басасың да күңелләрне ачасың. Молодец, шундый. Характеры бар. Әйе. Финалистларга мин яхшы кәеф телим. Менә алар, Сәйлән фестиваленең җиңүчеләре. Е, ничек? Шәп булдымы соң 4-нче сезон? Әйе! Димәк, дуслар, без сезнең белән хушлашмыйбыз. Хушлашасыбыз да килми бит. Без шулай ук 5-нче сезонны көтеп алабыз. Ә сезгә сау булыгыз!